yok olsa sizin de Kariyev teatrının otası dip otasak da yolğuş bulmazdır. Atası, babası en tege oңaшлы hem tilep hem көтәренке рухта эшләнгән эшләрем минем соңгы 4-5 елда булганdır. Актер үзенең ролен сүтеп җыярга тиеш. Һәм ул очракта гына ул инде әлеге рольнең авторы була дип. Сез менә әлеге фикер белән килешәсезме? Бик килешә. Чөнки мин гомерем буена 55 ел буе шушы о бирелгән образның рольне аны сүтәм мин. Режиссерга таянып эшләвең, димәк синең үзеңнең фикерең юк, уй йөртә белмисең дигән сүз ул. Хайрлы көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыруыбызда татар театр сәнгать турында сөйләшербез. Тапшыруыбызның кунагы Татарстанның халык артисты, Россиянең ат казанган артисты, Кореев театрының әйдәп баручы актеры Улуг шәхес Нуриәхмәт Сафин. Исәнмесез, хәерле көннәр. Исәнмесез, хәерле кичләр. Ничек хәлләрегез? Бик әйбәт, күтәренке. Әйбәт кенә килеп җиттегез димәк, шулай Әйбәт бит? килеп җиттек, әйе. Киләчәктә дә шулай булсын. Сезне Амин. күрүебезгә без бик шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Амин, рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 800 532 55. Сезне күрүбезгә икәнемчә без бик шатбыз. Белүебезчә инде сез Кореев театрына нигез салучыларның берсе. Хәзер әйдәгез әңгәмәбезне башлар алдыннан сезнең иҗат юлыгыз турында сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. Рәхәтләнеп. Татарстан Республикасының халык артисты, Россиянең ат казанган артисты Нуриәхмәт Сафин 1946 елның 5 декабрендә Алексейск районы Кыршынталасы авылында дөньяга килә. Сугыштан соңгы еллар булганга балачагы җиңелләрдән узмый. Кечкенәдән артист булырга хыяллана, Казан театр училищесына укырга керә. 4 елдан аны тәмамлый да. Шулай ук БДУның филология факультетында да укып чыга. Иҗат юлын туган авылның мәдәният йорты директоры вазифасыннан башлый. Аннары Республика күчмә театрында, хәзерге Кәрим Төнчерин театрында, аннары театрга нигез салынган көндән башлап Татар театр студиясында, хәзерге Габдулла Кәрим театрында хезмәт итә. Театр студияны ачу алдыннан башланган әзерлек эшләренә зур өлешен кертә. Телевидениедә балалар өчен тапшыру алып бара. Нуриәхмәт әфәнде белән сокланмый мөмкин түгел. 50 ел артист булышырында 100дән артык спектакльдә уйный, кинофильмнарда катнаша. Уйнаган рольләре үзенчәлекле һәм кабатланмас. Нуриәхмәт абый, сез бит инде 55 ел сәхнәдә. Һәм әйтергә кирәк, бу шактый саулысан. Һәм сез бар тормышыгызны театрның үсешенә багышлагансыз. Бары тик әфәрин генә дип әйтәсез килә. Шулай килеп чыга. Һәм миңа калса, сезне инде Кореев театрының отасы дип атасак та ялгыш булмастыр. Атасы, бабасы. Әлбәттә. Аксакалы бабасы. Менә иҗат юлыгызга күз салсак, үзегезнең кайсы иҗат итү чорыгызны аеруча да зур сагыну хисләре белән искә аласыз? Беләсезме, иң теге уңышлы һәм теләп һәм күтәренке рухта эшләнгән эшләрем минем соңгы 4-5 елда булганdır. Чөнки без аңынча бит инде күчмә театрда күчеп йөрдек. Үзебезнең бинабыз юк, аннары монда эшли башлагачта бина булмады. Хәзер ныклап торып эшлибез, бинабыз бар. Аннары җитәкчеләребез берсеннән берсе әйбәт булды. Теге Гүзәл Сәгыйтова директор булып, аннан соң инде хәзер килде Луиза Николаевна Шарова. Беләсезме, менә алар килгәч, алар bütün тирәнтен беләләр сәнгатьне, әдәбиятны, мәдәниятны һәм безнең театр җәелеп китте. Төрле тармакта эшләгән шикелле. Репертуары яхшырса бер хәл, аннары Қалеп, лабораториялар, режиссерларның теге фестивальләре безнең театрларда уза башлады. Bütün театрлардан Россиядан безгә җыелып, үзләренең үрнәк әсәрләрен бездә күрсәтәләр. Һәм балалар өчен язылган драматургикта конкурс бездә оештырылды. Балалар өчен әсәрләрен безгә җибәр. Әллә 500 дип әйткәннәр иде инде. Шуннан арасыннан бер урынысын сайлап алып инде. Шуның кадәр катнашучы. Әйе, катнашучы бар, теләүчеләр бар. Балалар өчен, ләкин алар һәрберсе дә бит инде бик әйбәттән түгел. Шуңа сайлап алгач, берничәсе генә кала.
Әйтәләр бит әле менә. Тирән яхшы роль ул тиз генә килеп чыкмый диләр. Гадәттә иң яхшы рольләр алар артист белән качышлы уен уйный диләр. Сез әлеге фикер белән килешәсезме? Һәм сезнең иҗат юлыгызда сезгә ничектер авыррак бирелгән яисә катлаулырак роль булдымы? Катлаулы рольләр, кызлар дөресен әйткәндә, әгәр дә эшли башласаң, әгәр дә чын-чынлап аны һәрберсе дә катлаулы, аның характерын табасыңмы, аның йөрешен, аның сөйләвенме, ләкин менә минем үзем дөресен әйткәндә зур рольләр булды. Хади Такташны чагылдырдым 90 елында атылган Йолдыз Фәвзия Бәйрәмова, Король Лирны, аннары классикада Шекспир, Шиллерларны уйнадым. Президент анда. Менә шуларда минем сөйләп алгандан дөресен әйткәндә Хади Такташ һәм Король Лир миңа авыррак туры килгәндер дип уйлыйм. Чөнки әле классика уйнап шубармаган, нитмәгән, ләкин менә шунда мин анда бөтен җаным, таным белән аларны ачырга тырыштым. Ниндидер бер халәтләрем белән алар миндә бар иде. Менә әлеге рольләрегезне иң атышлысы дип әйтә аласызмы? Аларны иң атышлысы дисәм, мин аларның башкаларын кимсетермен шикелле. Билгеле бер дәрәҗәдә мигъдәрдә әлбәттә шулайдыр инде ул. Теге мировой аренага, дөнья күләм аренага корольләр чыга бит инде, әйбәт. Аннары Шекспирлар инде, Шиллерлар, алар инде аларны дөнья белән кебек. Татарның да бит үзләренә күрә бар әйберләре, шундый күрсәтерлек зур дәрәҗәдә. Туфан Миннуллинның мәсәлән нигез ташлары. Хәзерге заманда Гарифулланы чагылдыру, аның теге халатын бирү, характерын ачу, ул бит инде бабай дөнья белән яши. Менә ул канәгатьсезлек хәзерге замандагы авылларның бетә баруы, теленең бетә баруы, жан ачыгысы аша малайлары белән бәхәсләшеп көрәшә ул. Аларны туры юлга этәргә, дөрес яшәргә өйрәтә. Менә тел дип әйтеп үттегез, сезнең нигез ташлары спектаклендәге героегыз телгә карата бик матур фикерләр әйтә. Шулай бит? Сез менә әлеге фикерләр белән килешәсезме һәм нәрсә дип әйтә аласыз менә әлеге ролегез турында? Роль турында нәрсә дип әйтим? Бик яратып уйный торган ролем. Туфан абыйның тагын бер шедевр ул әсәр. Без аны әзрәк үзгәрткәләдек, әлбәттә. Теге куелыш вакытында ул 70нче елларда күчмә театрда барган иде. Ләкин менә хәзерге көннең кадагын чагылдырган проблемасы чагылдырган әйберләр, проблемалар ул вакытта юк иде әле. Ул ничектер малайның тегендә арак ичүен һәм берсенең складтан танышлык белән генә эш итүен менә шундый күрсәткән әйберләр иде. Без менә хәзерге яңартканда без рөхсәт сорадык аны тирәнрәк алырга, хәзерге заманга яраклаштырырга, проблемаларны күтәребрәк. Һәм менә шул вакытта нитеп ачылды. Ул тирәнрәк булды. Тел мәсьәләсенә килгәндә, менә ул хәзер бүгенге булгач, без өстәлде ул. Туфан абый безнең белән килеште ул. Тел мәктәпләрнең ябылуы, синең дә укып чыккан мәктәбең өчен тырышмыйсың, син дә баламанда укымадыңмы дип һәрбер малайны сорап ала. Сезнең йөрәгегез авыртмыймы дисәң, шулар өчен ди. Синсең әйтә алмадыңмы, шушы фән министрлыгына, тугайын, агайыны, зинһар, кагылмагыз инде безнең авыл мәктәбенә дип. Менә шушылай әрни ул. Тел мәсьәләсе ул бик кыйммәтле, бик шушындый сорау. Менә хәзерге заманда безгә киләләр инде кайбер балалар иткәндә, алар бит яратып карыйлар. Ләкин күбесе теге милләттән дә, безнең милләттән дә булса, наушник белән генә татарның аһәңен, телен чагылдырган матурлыгын туя алмыйлар дип әйтмәкче булам мин. Шулай да татар театрына кызыксынып килүләре бу инде шулай күрсәткечтер, шулай. Күпмедер дәрәҗәдә. Әйе. Чөнки безгә бакча балаларда килә, мәктәпләрдә килә, кичкенә кылатлар, зурларда, менә шулай дип, менә күрсәтәләр инде. Бу спектакль 6дан ук, 8дән яшьтән, 10 яшьтән, 12 яшьтән киләләр бар. Димәк, кызыксыну бар. Мин менә шуның өчен шатланам. Әлбәттә. Һәм киләчәктә дә шушы менә мондый наушниктар бетсен иде, һәм алар аңлап, мәгънәсен, яңгырашын тыңлап сүзнең менә шатланып утырсыннар иде дим. Алла бирсә. Оннан соң безнең театр сәнгате белгечләре мондый сүзләрне бик еш әйтәләр. Актер үзенең ролен сүтеп җыярга тиеш. Һәм ул очракта гына ул инде әлеге рольнең авторы була дип. Сез менә әлеге фикер белән килешәсезме? Бик нык килешә. Чөнки мин гомерем буена 55 ел буе шушы о бирелгән образның ролен аны сүтәм мин.
Аннарсын үзем логиканы теге эшкә мәҗигеп, теге хәрәкәт тасмасын үстереп, тикшерә башлыйм. Менә шулай. Әгәр дә кайдадыр теге туры килмисе була торган була, мин ресурслар бәхәскә керәм. Мине бәлки тискәре дә титергәннәрдер. Әйтәләр кой вакыт буны конфликт беләшлисең дип. Шунсыз булмай. Эш вакытында төрле очраклар Төрлечә булады. Аннары мин әйнә дөрес, теге актер үз образының авторы булырга тиеш, билгеле бер дәрәҗәдә. Мин әйтмим, бөтенләй режиссерны читкә куеп түгел. Әгәр дә режиссер минем белән килешә икән, мин шатланам. Инде кайбырта килешмәгән вакытта барыбер ничектер эшли, уртак фикергә киләбез без. Менә бая сөйләшеп утыргандагы шикелле Равил Рахимовичны искә алам мин ул вакытта. Ул андый әйберләргә ничектер иркен куя иде. Мәсәлән, бер вакытта мин Җәүле Мәхмүтне уйнадым, ул мизансцена куйды, авылларга чыгып киттек. Аннарсын тикшерү килде үз орты. Бездән тикшереп бирде, ничек бирә. Мин бер җирдә, ике җирдә үзгәрттем. Рәхмәт диде. Менә шулай калдыр диде. Менә ул режиссер. Димәк, сездә инде үз чиратыгызда мөстәкыйль эшкә зур урын бирәсез, шулай бит? Бирәм. Бар тик режиссерга гына таянып торасыз. Юк, анда гына каяндың булмай. Ул синең режиссерга гына таянып эшләвең, димәк, синең үзеңнең фикерең юк. Уй йөртә белмисең дигән сүз ул. Нури Әхмәт абый билгеле бит инде һәрбер артистның да хыялында йөрткән роле була. Сезнең менә андый ролегез бар идеме? Бәлки хәзерге вакытта да бардыр. Әллә инде сезнең барлык хыялларыгыз да чыгып бардымы? Юк, сыңлашып бетмәде. Хыялым менә шул король иде, анысы кабул булды. Аннарсын ул хыялландым, теге Лермонтовны маскарадын. Ул булмады әлеге. Аннарсын без инде Хабибуллин заманында Фәрит Әхмәтҗанов безне Мәскәүгә 93-97ләрдә берәр ай тотты Мәскәүдә укытып, мастерство дәсләрендә эшләп, һәм театрларга йөрдек без. Көн сайын көненә икешәрне караган булды. Нинди байлык. Казанның, Мәскәүнең зур театрларының репертуарын карап бар. Шунда мен дядя Ваня Чеховның, Ваня абысына гашык булган идем. Смоктуновский уйнаган иде. Шуннан мин аны алып кайтып үземдә укыдым. Менә ул кызыктырган образлар нәрсәсе белән үзе җәлеп итә, чөнки аларда яңгыраган теге вакыйга, әйтергә теләгән фикер менә минем үземдә дә бар була андый әйберләр. Анда бит инде Ваня абыйның аның хезмәтен бәһаләмичә, аның белән киңәшмичә нәрсәдер эшлиләр, тегесен саталар, монсыз калар, бу бер нәрсәсе калган шикелле. Менә шушы мине бик нык рәнҗетә иде. Мәйтәм шушы. Юк әле, тәкъдим иткән кеше юк. Шулай да сез башкарган рольләр бит инде шактый 100дән артык, һәм алар һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе халкыбызның күңеленә кирип уелган. Шулай бит, шунысы сөенечле дә. Безнең Ростов-Донга баргадык, бунда фестивальдә катнаштык. Өстәл артында ашап утырабыз. Мин анда бик матур теге спектакль уйнадык инде. Бик шаттылар. Анда 300 илдән килгән бер япон булдымы, Кытаймы берсе. Извините, пожалуйста, ваш режиссер Ричард Три вам не ставил модель? Нет, еще не ставил Ричард Три. Жаль, я с вами поработал на 33-й. Мин шулай итеп күңел булды, димәк, миндә материал бар әле. Ничек чит кешеләр нәрсәдер миндә күреп алгач, димәк, менә нәрсә? Еще живой? Әлбәттә. Живой. Менә шул. Менә сез бит инде Кореев театрында әйтеп беткәнемчә эшлибез. Кореев театры ул яшьләр гөрләп торган мәйдан. Менә яшьләр белән эшләү ничегрәк? Аларга киңәшләрегезне бирәсезме? Алар үз чиратында тыңлыйлармы сезне? Яшьләр белән эшләү миңа бик җиңел. Тыңлыйлар. Килеп тә сорыйлар, менә бу урында миңа нишләргә, ничегрәк икән дип. Менә шушы моментларын, инде урыннарын мин аларга менә шулайрак булмасмы, менә шулайрак булмасмы, менә шулай эшләп кара әле дип әйтеп җибәрәм. Мин яшьләрдә, дөресен әйткәндә, мин театрыбыз өчен шат. Беләсезме, аның исеме генә дә бит яшь тамашачы театры. Шушында шушындый күп яшь артистлар эшли торгач, талантлылар җырлый, бию, органика көчле, пластика көчле, алардагы фантазия көчле. Шуңа күрә алар лабораторияләрдә катнашалар, калептә катнашалар. Ике читтә килгән режиссерларга теләп, үзләр мине алыгыз дип әйтәләр. Һәм менә шулай итеп эшләр алга бара. Без бит лабораториядә эшләнгән бер генә кисәк, мәсәлән, бер атна эчендә нәрсәләр эшләгән әйберне, аннары без аны сәхнәгә чыгарга мөмкин. Репертуарга кертеп җибәргә. Аның менә шул ягда яхшы.
Менә шул Әлбәттә. алдага әйткән директорларыбыз менә шуларны кузгатты. Шушы пластларны кузгаттылар. Һәм театр гырли. Театр бит ул булай гына булырга тиеш түгел. Килдең, репетиция бетте, театрны яптың, кайттың. Кич белән килдең, уйнадың, театр ябылды, кайт ишекләр. Алай булырга тиеш түгел. Гырләп торырга тиеш. Аның кем әйтмешли, һәрбер метрында нәрсәдер барырга тиеш. Әнә ничектер иногда лабораторный эшләр эшлиләр. Башка театрлар шундай. Теге ВТОның теге Шапов урамында баскыч астында, подвалында төшеп нәрсә эшлиләр. Менә шулай яшәргә тиеш. Һәрбер күзәнәгә тере булырга тиеш. Һәрбер күзәнәгә тере булырга тиеш. Һәрбер метры файдалы булсын. Нури Әхмәт абый, әйдәгез шушы урында тагын бер сюжетка тукталып китик әле без. Сезнең киләсегезне белгәч, без инде Галиәскәр Камал театрына барып, сезнең курсташыгыз Дания апа Нуруллина белән дә элемтәгә чыктык. Аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәбез. Яхшы, яхшы. Нури Әхмәт әфәнде Сафин узган елның декабрендә гомер бәйрәмен 75 яшьлек юбилейын билгеләп узды. Шул уңайдан данлыклы актерыбыз турында аның шырдашлары да яшьлек хатирәләрен яңартты. Без инде Нурый дип кенә йөртәбез инде. Чөнки без 1962 елны бергәләшеп, сынаулар биреп, театр училищесында укый башладык. Безнең группа бик бәхетле группа булды. Чөнки безне театрның бик талантлы артистлары укытты. Йолдызлы төркемдә тагын Рәшит Шамкай, Юнус Сафиуллин, Халил Мәхмүтов, Илмира Хаматовалар да укыган. Менә Нурый турында мине бик җылы хатирәләр калды. Чөнки ул вакытта менә укый торган елларда иң сөйкемле, шундый тыйнак, бик чибәр, шундый зифа буйлы егет иде ул вакытта. Ул хәзердә чибәр кеше. Бер режиссер кирә, ул сезнең белән эшләячәк дип әйттеләр. Кем икәнен әле белмибез. Нури Әхмәт әфәнде Сафинның юбилейына Кореев театрда ныклап әзерләнә. Биредә тиздән аңа багышланган спектакль куелачак. Премьера Орыну дип атала, режиссеры Тимур Кулов. Без хәзер аның репетициясенә килдек. Бу проект махсус Нури Әхмәт абыйның юбилейына язылды. Без ничектер аның биографик элементларына таянмыйча гына, гомумән менә аны шәхсенә, аны менә эчке байлыгына таянып, шундый катлаулы зур образ язарга булдык. Орыну спектаклендә Нури Әхмәт абый баш рольдә уйный. Ул Ха исемле сәхнә монтировщигын эшли. Гомумән ул шундый ябык кеше, аның тормышында күп шундый катлаулы авыр вакыйгалар булды һәм шуңа күрә ул хәзер үзендә ябылып, үткәне белән генә яши. Нурыйга исәнлек саулыклар телим. Иҗаты озын гомерле булсын. Шулай үзенең йөзен, үзенең тотышын югалтмасын. Бик талантлы кеше, тагын бер кат кабатлыйм. Шулай матур иттереп, гаиләсе белән яшәргә насыйп булсын. Менә бит Дания апабыздан нинди җылы сүзләр ишеттек сезнең хакта. Рәхмәт, Дания. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Әле шунысын да әйтеп үтәргә кирәк. Менә сезнең гомер бәйрәмегез уңаеннан театр инде сезнең өчен махсус спектакль дә чыгара икән. Әйе. Ул ни хакта һәм сез анда нинди роль башкарачаксыз? Анда Тагын бер кат инде сөйләп бетсәгез. ничек дип әйтәм, ул баш роль шикелле башыннан керә, ахырда гына чыгып китә дигәндәй, бардык хәрәкәтләр, ниләр миңа корылган. Минем ашавызда башкаларның хәрәкәтләнүе, уй фикер йөртүләре. Ул заманында менә шулай хыялланып артист булырга, артист була алмаган, сәхнәдә уздырган ни булып, ләкин аның тормышында бала чактан алып күрсәтә. Кисәкләр, авырлыклар, ятим үсүләре, атасыз үсүләре, һәм теге әнисе белән авырлык эш вакытында шулай килүләр, кеше кырыслана һәм ничектер панцир белән капланып, туң йөрәккә әйләнә башлый шикелле. Менә режиссер шуны чагыштырып куйды. Кай белән Герда әкияте. Бар бит каршылап. Менә таң йөрәк әйләнә, синең кайгыңда түгел, минеке дә түгел шикелле. Менә шулай үтә ул. Ахырдан бер моментта, бер мизгелдә ул ничектер арынырга тиеш. Шиштарнырга тиеш. Үзенә җыелган бу теге начарлыкны котылырга тиеш. Аңа начарлык кылган кешеләрне мәсәлән гафу кылырга тиеш. Алардан гафу сорый. Һәм
Аларга миннән начарлык булган кешеләрдән дә гафу сорый. Сез мине гафу итегез, мискә шулай итеп менә чистарыну, арыну менә шушы кырылган безнең спектакль. Исеме җисеменә туры килеп тора икән. Туры килә бик. Кеше бит тормышта, мәсәлән, хәзерге көндә миндә дә бар, 75 яшькә җитеп минне изгәннәр, кыйнаганнар, ятим үсеп, тегесе, монысы ничә театрда эшләп, ничә режиссер, барысы да миндә саклана алар барар. Но мин алар ачу тотмаска өйрәттеләр. Җибәр дип, гафу итәргә дип. Ну, гафу итәсең инде, күңелдә начарлыклар сакланмый алай. Ну, эзе кала. Киләчәктә дә инде сезне матур, яхшылыклар гына көтеп торсын дигән теләкләр дә әйтеп куймы әле бу урында. Амин, шулай булсын. Нури Әхмәт абый, сезгә тагын шундый сорау бирәсем килә. Менә бүгенге көндә сәхнәгә чыкканда сез каушыйсызмы, дулкынланасызмы? Әллә инде бары тик ләззәт кенә аласызмы? Юк, аның ләззәте соңрак керә, баштан каушата. Бигрәк тә спектакль чыккандадыр. Спектакль чыкканда да спектакльгә беренче кереп киткән мәлләре. Мәсәлән, мин вак чыгышыма басып торам, әле беренче чыгам бит инде, әле беренче чыгы. Инде 100-нче уйнана ул. Мәсәлән, шулык нигез ташлары, или Супер Киев 100-нче уйнана. Но мин каушыйм. Мин ул вакытта нәрсәдер эшлим, сулашалам, тегеләй әйтәм булай. Но инде бер мәртәбә кереп чыгып китеп, тамашачыга күзем белән күтәрелеп карап, 1-2 минуттан мин йөзәм инде. Шуннан соң инде барысы да җайланып китә. Барысы да җайланып китә. Чөнки мин залны тыя башлыйм, алар мине тыялар инде. Нури Әхмәт абый, безнең инде шуның белән тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Тамашачыларыбызга әйтер сүзегез булса, җиткерә аласыз. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле туганнар, милләттәшләр, безнең театр әле 35-нче елын гына яшәсә дә, безнең театрда бик матур спектакльләр бара. Сезне шунда көтеп калабыз. Адресыбыз язылыр. Аннан соң мин сезгә бик нык сәламәтлек телим. Бәхет телим. Тыныч көннәр, тыныч төннәр булсын. Балаларыбыз матур үсеп, авырлыкларсыз аларның рәхәтләрен, аларның матур чакларын, гаилә корган чакларын һәм аларның кичкенә генә бәбиләрен, онык чакларны сөяргә һәрберебезгә насип әйләсен иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Без инде үз чиратыбызда да сезгә исәнлек, саулык телибез. Һәм халкыбызны сөендереп, тагын бик күп еллар буе иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Һәм яңа спектакль озын гомерле булсын. Амин, шулай булсын. Чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау буллашам. Очрашуларга кадәр.